20 елда Иске Тегермәнгә яңа как бы ремонт ясалды инде, зурайтылдык һәм безнең яңа тегермәннәр куелды. Полуавтоматический дип әйтәйек инде. Менә хәзер Уфада булып кайттык семинарда инде. Выставкада. Выставкада, иә. Анда Кукмара егетләре килеп, шушыны полный автоматизациягә дозированный теге кушымталарны кертүне эшләп бирәбез диделәр инде. Киләчәккә инде Алла бирсә шул кормоцентр формасы эшләп, шушында менә минем тегермәннең артына инде кормоцентр формасы ясап, полный теге хуҗалыкны ризык белән, дөрес менә корм белән тәэмин итү белән өстендә эшләячәкбез. Шул инде Алла бирсә киләчәккә дөрес итеп туклануны ясасак, общий теге сыер көтүенә инде шул өметебез бар инде. Сәламәт, ул бит инде сәламәтләндерү беренчедән, икенчедән инде ул теге хуҗалыкка өстәмә теге акчасы, сөттән кергән акчасы инде. Шулай булгач, иң беренче сәламәтлек турында уйларга кирәк малның. Без шуның өстендә эшлибез бүгенге көндә. Югыйсә, алдагы вакытны, менә бер ел элек кенә ризыкны ашату белән, менә бүгенге көндә ашату ул җир белән күк арасында. Без ул вакытта булган кимчелекләрне хәзер төзәтеп инде, аның өстендә тагын да прогрессив эшне алып барабыз. Рәис, менә сөттә динамика ул синең ашатуны килү исәбенә. Монысы беренче шул, икенче, әлбәттә, токым турында уйларга кирәк. Ул инде бозауларны сәламәт малдан алып булмый. Әле менә чын әйткәндә, бу бөтен эшләгән эшләребезнең тагын бер ел фасыл үтәргә тиеш әле. Общий сәламәтләндерү өстендә эшләргә генә кирәк. Маллар сәламәт түгел. Шул тозма, ацидозма тәрбияләп бетергәнче ярты ел үтә. Ярты ел син сөтне югалтасың, бозауың җенле башы булмай, сәламәт булмаска может. Ул сәламәт булмаган бозаудан соңыннан сөтне алу да юк инде. Шул сәбәпле менә башта только сәламәтлек турында инде. Шул глюкоз мәсьәләсенә кире кайтканда да, менә безнең бит инде ике ферма бар, Искәлемдә, анда без инде үстереп бу якка каплатып бу якка китертәбез инде. Бүген инде менә станцияләр белән, юллар белән как бы карта ясадык. Юл картасы инде анда көйләдек инде, шул яктан безнең глюкозлы таналар уже каплатылмай, откормда гына калып озатылачак. Бу якта үгез бозауларны алып бетердек, полный теге 100% синхронизация күчтек, икенче ысулы инде глюкозның арынуның инде. Һәм өченче инде теге күпләп булмаса да, но әкренләп фермаларны глюкоз сыерлардан азат итү инде. Менә өч юл белән барган очракта ул Үзең шөгыльләнәсең. Үзең шөгыльләнәсең. Әлбәттә, үзем. Тагын 300 баш мал белән шушы фермага килеп керәбез инде, Алла бирсә. Менә шушы ферма безнең 600 башлык тота торган, көтүне тота торган, сыерларны тота торган ферма булачак киләчәктә. Уртасына инде менә монда хәзер уже эшләнеп килә параллель дайный залы. Ул безнең теге тоташтырачак ике ферманы, киләчәктә монда да ферманы зур дип торабыз инде. Ике ферманы, Алла бирсә инде 1100 малны сава торган параллель булып бу сафка басачак. Ёлочка системасы, да? Ёлочка, ёлочка. Лейкозың бит, лейкозың бетер, бары лейкозың белән син бик страда итәргә мөш киләчәктә, лейкозыңнан.